Районның аграрийлары соңгы елларда машина трактор паркларын яңа техникалар хисабына тулыландыруга яңартуга йөз белән борылды. Авыл хуҗалыгы идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, узган ел район хуҗалыклары төрле маркадагы 14 трактор сатып алган, 18 дәнә җир эшкәртү агрегаты һәм 23 чәчкеч алынган. Моннан тыш бертөгле ашлык комбайны, терлек азыгы хәзерләү техникалары һәм башка төр агрегатлар да кайтарылган. Техника яңартуда Муса Гәрәев исемендәге хуҗалык та нәтиҗәле эшли. Агымдагы елда алар техник паркын Акрос 550 ашлык җыю комбайны, НТЗ 82дә бер тракторы, Кун 10 төяү җайланмасы, ЖВЗ 7 тагылма чапкычын алып тулыландырган. Шулай ук Бишкурай ындыр табагы территориясында яңа ЗАФ ашлык тазарту һәм ашлык киптерү корылмасы сафка бастырылды. Киләсе елга да планнары зурдан. Шулай ук яңа техникаларга исәп бар. К700 739 К700-на первоначальный взносны төләп куйдык. Шулай ук Кузбасс силкасы тоже первоначальный взносны төләп. Җитешеп булса, все нормально булса, декабрь айларына Алла сабып кайтып җиткереп куярга. Булачак уңышка ныклы нигез салу нәкъ менә язгы кыр эшләренең тиешле дәрәҗәдә башкарылуына бәйле. Уңышлы эшнең үзәге әлбәттә төзек техника. Бүгенге көндә Муса Гәрәйлеләр техник ремонтын югары дәрәҗәдә алып бара. Хезмәт 3 бригадада оештырылган. Бишкурай МТМС гаражы бусагасын атлап керү белән ремонт эшләре тавышларын ишеттек. Кемдер гайка бара, кемдер трактор янында детальләрен тикшерә. Биредә культиватор һәм тырма ремонты тамамланган. Механизаторлар үзләренең тимер атларын чираттагы дәвалау курсына куйган. Әлеге мизгилләрдә Т150К тракторының тапшыру тартмасы ремонтланса, бер үк вакытта ДТ-75 тракторының двигателенә капиталь ремонт эшләре башкарыла. Бар эшне хуҗалыкның беренче бригадасын берләштергән тәҗрибәле хезмәткәрләре Таһир Марванов, Наил Галимханов, эретеп ягыштыручы Руслан Ардугановлар үти. Тилегәндә урнашкан икенче бригадада да эш кайный. Биредә амичка чәчү комплексы һәм тырмалар коралы беткән. Бары тик культиватор ремонты бара. Башсельхозтехника дәүләт унитар авыл хуҗалыгы предприятиесенең Шишмә филиалында бер СЗ 3/6 чәчү агрегаты модернизация үткән, алып кайту чарасы күрелә. 2 Т150К һәм 2 ДТ-75 тракторлары төзек бүгеннән эшкә чыгарга әзер. Бригада хезмәткәрләре Әгләм Хасанов, Рәсүл Сәйитов, Вилюр Харисов, Рәсүл Калимуллин, Ленир Агаряев, Башкорт агротехнология колледжы талибы Юлай Аминев техник ремонтына күп көчен салган. Иләкшеледәге 3нче бригадада да салкыннарга карамый язгы эш сезонына ныклы әзерлек бара. Бригадир Данил Тимирханов, кул астында эшләүче Ришат Гаянов, Фәвис Латыйпов, Гөлем Хабибуллин, эретеп ябыштыручы Альберт Исламовлар чәчкечләр һәм бер Т150 трактор ремонтын тамамлап, бүгенге көндә культиваторларны төзекләндерә. Калган барлык техникада әзерлек сызыгына куелган. Әйе, башланган эш беткән эш ди халык. Муса Гәрәев исемендәге хуҗалык уңганнары бар төрт хезмәтне вакытында оештырып, җиренә җиткереп башкара. Күп тә узмас, күз ачып йомганчы яз җитәр һәм мигенчеләрне басуга чакырыр. Шулай булгач, техниканы әзерләүне үз вакытында оештыру отышлы. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рамил Мустафин, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадио компаниясе.